минем янымда кунакта Кыямовлар гаиләсе, әтиле уллы Кыямовлар. Сез дөрес җавапны әйттегез бит инде менә. Дөрес җавапны бирде, мин угыз дип уйлаган эмас. Тәгъфирләтә. Әл-гаяза биллаһи рахман. Бу шулай ук бик җиңел сорау булды инде, шуңа күрә бер бал гына бирәм. Җиңел димәс идем, кайбер шоу-бизнес вәкилләре җавапны шуны тапмастар иде дип уйлыйм менә мәсәлән. Юк, мин биреләм, мин бу сорауга җавапны белмим. Туфан Миңнуллин әйтмешли, мин булай рисвай булганым юк иде бу хәдер. Кеше алдында хорга калганым юк. Ул хатын кыз исеме. Әстәгъфирулла. Biz аны bilmiyoruz потому что. Әкибетчене беләбез. Ну, киемнәре бар. Ул кыз әле юк дисәм. Күптәннән булай теге тренировка мозгов дигән әйбер юк иде. Әйе, баш мин тонстатып торышым. Сәлам, ниһаят безнең Бомбатылның чираттагы чыгарылышы җиңне сызганы бишне башлап җибәрик әле. Һәм бүгенге чыгарылыш безнең гади генә түгел, чөнки минем янымда кунакта Кыямовлар гаиләсе, әтиле уллы Кыямовлар. Ничек сезнең хәлләрегез? Аллаһка шөкер. Әйбәт. Сез әзерме? Дип уйлыйбыз. Менә алга таба күрербез. Әйдәгез, мин таныштырып үтим әле сезнең белән. Минем уң ягымда Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Илдар абый Кыямов. Кулчабы. Һәм минем сул ягымда эстрада артисты, журналист Идел Кыямов. Абый дип эндәшмәсәм була бит. Сәлам. Сез кайда килгәнегезне беләсезме? Без килгән идек, буын батыл дигән тапшыру икәнен беләм. Кагыйдәләрен белмисез. Кагыйдәләрен белмибез. Кыскача гына аңлатып үтәм. Безнең монда 10-11 тирәсе сорау булачак. Ничек бара инде? Һәм ул сораулар кайберсе катаулы, кайберсе җиңел, әмма менә шундук җавап биреп була торган түгел. Бу нормаль, куркыныч түгел. Сез әкренләп уйлый, үзара сөйләшә, дөрес җавапка чыгарга тиеш. Әмма сез бер-берегезгә каршы, моны онытмаска кирәк. Һәм дөрес җавапка берничек тә чыгып булмый икән, һич юк, кызык җавап биреп карый аласыз. Яки логик яктан аңлатылган, дөрес булмаса да кызыклы җаваплар бирә аласыз. Аның өчен бал булачак. Бер сорау икебезгә бер юлы биреләме, яисә аңа бер сорау, миңа бер сорау? Анысы да бар. Әйе, күп сораулар сезнең икегезгә дә бер сораулар биреләчәк, әмма тапшыру барышында мин сезгә бер-берегез турында да сорау бирәчәкмен. Ягъни сиңа Илдар абый турында, сезгә Идел турында. Әзерме? Дип уйлыйбыз. Башлап карыйбыз. Һәм азакта кем иң күп бал җыйган, без шуны беләчәкбез дә, аңа бүләк алыр өчен махсус аерым сорау бирәчәкбез. Ул кешенең үзенә генә. Менә бит. Аңлашылды? Бүләк нәрсә булачак? Бүләк сер. Әмма кактус түгел, ансы түгел. Кактус бирмәскә булдык. Яхшы. Беренче сорау. Авылда үскән кешеләр козларның нинди усал була алуларын белә. Әйбит инде. Алар бигәрсез, алар курыкмыйлар үзләреннән, күпкә зуррак хайваннардан да. Аларның колаклары яхшы ишетә, күзләре яхшы күрә, йокылары бик сак. Һәм аларның менә шушы үзенчәлекләрен истә тотып, Кытайда аларны ничек кулланалар? Тулайым Кытайда түгел инде, бер урында. Ничек Кытай уйлыйсыз? кызлары белән күптән түгел төшкә аш ашаган иде, шунда сорыйсы калган. Ләкин бүтән әйберләр турында сораган идек. Минем белүемчә, аларны турыдан-туры вазифасы белән пишкә тыгып пешереп, китайский утка дип аталамасын, Хыдаем пекинский утка ма шул рәвештә пешерәләр. Менә аларның сак йокылары да бөтенесе шунда керә торгандыр инде. Файдалы. Уларның иттәме, ит сыйфатына нитәме? Тәсир итәме аларның сак йокылары? Башка бер ишкән юк бит, бәгыр аларны теге сакчы итеп кулланалар дисәң, алдармын. Алдамыйсыз? Ничектер каядыр бер казлар коткарган әйбер булган, ул Римдамы, Грециядамы? Римда булган казлар коткарган. Сез дөрес җавапны әйттегез бит инде менә. Шулай сүз уңайыннан гына сез дөрес җавапка чыктыгыз. Әйе, аларны сакчы буларак кулланалар. Чөнки алар тизрәк тавыш күтәрәләр, берәр карак керә калса. Әйе. Кешене тиз уяталар, кыскасы бик файдалы җан ияләре. Сезгә бу сорауга җавап өчен бер бал, чөнки ул кадәр катлаулы сорау түгел иде бит инде. Әйеме? Ну, как сказать. Дәвам итәбез. Икенче сорау, монысы бәлки тагында җиңелрәк булыр. Май чабу бәйрәмендә Масленицада ни өчен түгәрәк формада блиннар пешерәләр? Кыймак. Чөнки ул кояш формасында, кояш бәйрәме. Әйе. Бик җиңел булды бу. Ярты бал гына бирер идем, ярар, бер бал, шулай ук бер бал. Өченче сорау. Кыймакны журналистикада этнография укымыйлар бит, каян беләсең син аны? Жизненный опыт. Бу җан иясе үзе турында сөйләсә, менә нәрсәләр сөйләр иде. Тыңлыйбыз. Ислам диненең миңа мөнәсәбәте билгеле. Ә менә Библиядә минем турында бар тик бер генә тапкыр әйтелә. Һәм анда да мөнәсәбәт билгесез. Австриядә мин лаеклы ялга чыгып пенсия ала алам. Җир йөзендә минем аркада 33 төр җан иясе юкка чыккан.
Мәші пісі. Әйе. Бұл бик ансат бар әлі. Дұрыс жауабын берді, мен оңыз деп ойлаған емес. Estağfirullah. Әл-ғаяза биллахи рахман. Оңыз деп ойлаған ем. Демек, міне яш буын әйбәт шул. Зихенлерек, электреберек алалар. Бұл шылақ бик жеңіл сұрау болды дейін, шуңа күрә бір балғына берем. Жеңіл демес едім, қай бір шоу-бизнес вәкиллері жауапны шуны тапмастар еді деп ойлаймын міне мәселен. Қонағаннан да тұрам. Әлбәтте. Ярар, мен бір шылған едім, ортық вади сұраулар әзірлеген біз деп демек, іш бізде түгіл, іш сізде. Сіздің керегінен ортық ақылы болуыңызда. Давам етеміз. Дүртінші сұрау, һәм бұл сұрау Илдар аби сізге иділ турында. Тыңлап қарайық. Міне, меңа бик қызық. Яки сіз шундық жауапны айташексіз, яки бүтінлей білмейшексіз бұл сұрауға жауапны. Иділінің ВКонтакте бетінде статусында нәрсе деп жазылған? Сіз ондан сұрауыз ол ВКонтакте білән башқа социаль шелтерінің исемен айырам екен. Айырмасы нәрсе дедік. ВКонтактеға меніп кергенім жоқ. Сіз бетінде блогер? Ансы шулай. Блогерлар бетлалар түрлі була. Әйе. Онары олға таба бір подсказка айтырмын. Оңарша айдегіз ойлап қарағыз. Иділ нәрсе деп яза ала. Онар сұрамын әлі өзіңнен де нәрсеге сен олай деп жаздың? Ойдей тұрам әлі сол жауапқа сұрауым. Ол сенен көптен жөн тұра болғайын. Иә. Yok, men berelem, men bu sırava cevabını bilmeyim. Tufan men öyle etmişlik, men bulay risvay bulganım yok bu kadar. Kışalımda horga kalganım yok. Ол қатын қыз исімі. Estağfurullah. Neydi xатын қыз ismi olur? Тілесең де қатын қыз исімі түгіл. Білгілі қатын қыз исімі. Опера қараған еді, шондағы бір героинінің исімі. Шондағы Подсказкаларны мен айтам. Героиня түгіл, Свияжстағының қатыны, короче. Надеюсь, поймешь. Свияжста сүргінлікте болған шағир. Луиза. Луиза Сарыгаскарова. Әти білен малай. Коннект. Әйе, сен аузың білен айтып бердің де жауапны. Коннект болды енді бұл. Бір бал берем. Қазір айда оңатын есіңе түшінді нәрсеге? Бұл өзіңізде айттығы статус көптәннен тұра деп, көптәннен тұра мекен ол бір армияға кеткенше қойғанмындар мен аны, 15 жылдан берлі тұрады. Мен аңды ескәйбірлі қарамаймен де, мен современный журналист бар, бұл что, конечно. Вот, 15 жылына қойғанмындар. Тарихы, Русия айтық историясы тетірәндіргіш. Мүнәсәбәтлеріне Хасан Туфан білән Луиза Сарыгаскарова шуңға нәрсәгәдір қойдым да, менә шундый хатыннар да болған екен деген. Мен аны сұқлану боларақ қабыл еттім инде. Менә мен дә шу сұқланып қойған едім. Яхшы. Кстати, шу тұранды ушыл ки. Рахмет. Бір бал Илдар аби сізге давам етеміз. Әлігі сөз, әлігі әйбір бұрынғы инді Европада шулпа сыйықлық мәғнәсін йөрткән сөзге барып тұташа. Оның оқ, қора һәм қызыл түрлері бар. Сөз нәрсе турында? Мұнсы қотлаулырақ болашақ енді. Тағын бір тапқыр, репет білес. Әлігі сөз бұрынғы инді Европада шулпа сыйықлық мәғнәсін йөрткән сөзге барып тұташа. Оның оқ, қызыл һәм қора түрлері бар. Сөз нәрсе турында? Оқ, қызыл, қора, сыйықлық, шулпа. This is soap? Maybe. Лапша, борщ, қорасын білмейм онсын. Сіз ош деп айтырға тілесің. Мен дұрысын айтпай, вообще сұрауын соус түгіл мекен? Соусын не дауса түгіл мекен? Қорасын әсәден боларға машты. Икраны бұлғаталар да соус әса башылар. Олдық ма? Икраны бұлғатқанша икра айты башарған ма? Бұлғата башар емесін. Шул жауапқа тұры келсенші. Yok. Шулпа сөзіне бәйленіп бірақ қорағыз әлі. Әйдегіз, бұл Ашамлықның исемен әйтірген. Бұл ашамлық, бұл ашамлық. Шулпа сөзінерек бәйлен. Қорағыз әлі. Крем суп? Крем? Шампиньоннан нейден? Yok. Язу қарасы? Чернила? Yok. Оштырған әйбір бетінде. Тағын бір тапқыр оқығыз әлі? Кесел? Yok. Метр 85-ке зағырып барып жейді просто. Инді Европада әлігі сөз шулпа, сыйықлық мәғнәсін йөрткән тамырға барып тұташа. Оның оқ, қора һәм қызыл түрлері бар. Илдар аби білсәген әнді. Шулпа тиресіндерек көріп қорайға әлі һәм биологияға бейлі, эволюцияға бейлі. Шулпа, эволюция. Қан түрлері? Yok, оштырған әйбір бетінде.
Aşağıda da yarata торган кеше инде, но андый ашаганы бик күрәсең. Бар. Ну, Кызыл, кара. Эволюция, шулпа. Шулпа, эволюция. Шундай термин бар бит. Первичный бульон деп аталамыз ул. Менә шул Яралгы. термин. Юк, яралгын ашамыйлар. Мен өзімні теге математика дәрисләрендә 6 класста отырган кебек хис итә башладым. Башым күчән җыера, мәгънә чыгара алмыйм. Белмим, аңламыйм нәрсә турында сүз барганын. Эшләргә кирәк икәнен беләм, шуңа күрә күчән җыера. Аңламыйм, юлын белмим, әйтә алмыйм аңламыйм. Әйдәгез бер бик зур подсказка ул ош. Нош икән аңладыңда. Әнишә аның ак Әни кара. кисәл дип утырасыз бит әле ош. Ник син аның ак кара кызыл сүзләре буласың? Почему? Анда салына торган әйберләргә карап. Ул әйбер эволюциядан кал ителәме? Юк. Мин аның сүзенә бәйләп әйткәнем шулпа. Һәм менә шул эволюциянең башлангычы судан башлана бит инде. Һәм суда хәзер Первичный бульон. бик җиңел генә бардыгыз да. Ой, бу катлаулы сорау, чынлап та. Ну, бу катлаулы инде, конечно. Бу что где когда белгечләр өчен әйбәт. Монда ихтыярга шалтыратырга кирәк безнең 3нче Кыямовка. Ул төптәге җавап бергән булыр. Может быть, Дип уйлыйм. дип уйлыйбыз. Анда салына торган әйбернең түренә карап, Борыч. Яшай төсләрне. Борыч түгел. Кара борыч, Борыч. кызыл борыч. ош дин бит. Ну, ашка борыч салалар син. Что? Ну, яшьләр салмыйдыр инде хәзер, может. Алай төрләре юк аның. Ак, кызыл, кара. Бәрәңгә андай булмый инде Ходаем. Ну, Токмашны ни, буямыйлар. шөгендер. Кара чыгындыр күргәнем юк. Бу шалкан түгелме? Юк. Ак шулпа ди бит ул, аның бер генә шулпа дим бит ди бит ул. Точно вот 6 класста, 7 класста логарифмалар шишеп утырган кебек булды. Радикаллар. Теге плюс 2 мен минус 1 мен 3 плюс 3 ка минус 1 кушасың да бүтән сан чыга. Почему алай чыга? Нишләп алай чыга? Кем белгән? Жизнь. Шундый. Әйтә алмыйм. Бу балны без сезнең үзегезгә бирәбез. Әйтим инде дөрес. Әйтегез. Уха. Балыкның төрләренә карап. Хәзер яңадан сорауны укыгыз әле. Әйдәгез. Әлеге сүз борынгы инде Европада шулпа сыйыклык мәгънәсен йөрткән тамырга барып тоташа. Аның ак, кара һәм кызыл төрләре бар. Ак, кара һәм кызылны якынча аңлыйсызмы нәрсәгә алай икән? Балыкның Балык салышы. төсенә карап. Әйе. Ну кызылында нәрсә дип уйлыйсыз? Лосось. Әйе. Илени, нәрсә икенче төрле кызыл балык, форель. Әйе. Уха бик яратабыз без, Без конечно. бит 3 төрле балыкны бергә кушабыз. Шуңа аңламыйча утырабыз без. Ә. Без 3 аңлашылды. балыктан пешерәбез уханы. Безнең кара да алмый, кызыл да алмый, ак та Безнең алмый. төссез була, шуңа күрә без барып чыга алмыйбыз. Рәвешә. Без 3 балык кушып пешерәбез. Төссез уха. Яхшы. Безнең Инстаграмнарны карасагыз, ниләрне нәрсә Инстаграм кәҗә. дияргә Шуннан ярамый, карап перепиши. туган сорау иде инде ул. Юк, Инстаграм дияргә ярамый, перепиши. Ярар, әйе, безнең Без социаль аны челтәрләрдә. запикать итәрбез ул сүзне. Я лучше перепиши, а то нитер китерләр, сиярска алып китерләр аннан аласы калсын. 6нчы сорау һәм бу сорау иде сиңа. Ага. Илдар абыйның 2014 елгы интервьюсыннан үзек укыйм. Һәм син анда бер төшеп калган сүзне белергә тиеш. Илкин сыйныфларда укыганда Маннур Саттаровның кино караганда шигырен үзем әзерләп ничәва гына номер эшләнде. Шуны укып бәйгедә җиңгән өчен бер нәрсәдер биргәннәр иде. Син беләсең бу аңа җавапны? Елмаеп утырасың. Әнкәйгә шуны бик зур шатлык белән кайтарып биргәнем хәтеремдә. Кайтарып бергәнем, значит, ул вернул. Юк инде. Юк. Менә шулай дип әйткән иде Илдар абый. Белә киткән. Та. Әнине бу әйбер сөендергән иде. Тукыма, Тепло. Әй, шу тирәләре. күлмәк. Юк. Юк. Юк, тукыма тепло. Тукыманы тегеп бетерәйде. Минем бүлмәдә торды ул узаккан. Чынлап. Кулъяулык. Юк, монда түгел инде. Авылда. Кулъяулык. Юк. Анда кичкенә генә әйбер бирмәсләр иде инде. Юк. Беренче урын алган кеше. Покрывал. Әйе. Дөрес. Әйе. Афәрин. Афәрин. Үз статус түгел инде ВКонтактедагыбыз, попроще. 1 балл, афәрин.
Давам етейік, біздің сұраулар көп қолмаған екен енді. 7-ші сұрау. Европадағы бір кибетлер шілтерінің директоры қимметлі товарлар орнаштырылған киштелер тиресінде иденге ірі плитка орнына уақ плитка жейдірі. Не үшін? Қимметлі бір чөп кетсе, шәлпәрәмә ватылмасын үшін. Уақ плитка ол нейтәдір? Арзанғарақ келе. Уақ плитка может смягчает удар. I don't know. Бәйбірінің көлемі мәйданы зорырақ болған сайын ватылу ихтималы да көбірек. Сіз мұны ойлап шығардыңыз ма? Үстен басылып түшкен әйді бір сынырға мүмкін. Кішкене экономнырақ болар. Ансы ударны нығырақ көтерейінді басымны әйбір түшкеш батылмай. Мен аны фикірінгіне мен нетем, развиваю. Но бұл логикиоқтан қызықлы яңғырай, бірер бал берем, әмі дұрыс жауап түгіл. Біз тоқта әлі, өйде біз бендер жауап. Yok, давам етіңіз сіз. Қимметлі әйбірлердің әнәсі кибеті бұл? Бар әйбірде сатыла тұрған недір гипермаркетінде. Озық түлікті бар. Қимметлі товарлар кештелері түбінде уақ мозаика жейген еме, плитка? Әйе. Уақ мозаика болса, бәлкі нейректір. Кірген кіші комфортнырақ, шушындай үйдегі шерек атмосфера, жайлырақ нейрек. Тегесі зор мәйдан алып тұратырған бола, шеншектір офиста, гаражда, нейді кебік. Эстетично түгіл дейсіз. Нейрек, комфорт жағынан енді. Мына уақ плитка бола, шеншектір үйдегі шерек. Сізді уақ плитка жейлі. Домашний обстановка. Уақ плитка ғыммен аны жайу қибатырақ. Бар әйбірде қимметтілік атмосферасын тудырсын үшін дейсіз енді. Yok, үйдегі шерек болсын deyip, кіші покупатель көбірек болсын, маркетинговый ход. Ол маркетинговый ход әйе, әмі... Менің вариант түгіл. Әйе. Мені маркетолог болмағыз білім, болмайша олмағай. Өзің журналист болғач. Олар бетінде маркетолог болмағаш. Сатушыларының қимметлі товарларын көбірек сатып алуын тілейлер. Мені жәлі бетелерін шоның білән. Нешік? Үйдегі атмосфера тудырып, мені қазірде бет кебетлерден музыка қабызып қоялар. Кіші кереді, толы кошелегі білән йөрі-йөрі, буш кошелек білән шығып кете. Тегесін ала керетмеген тегінден электріп шығамын. Ого, мұнда фәлен процентқа хатына әйте, ой, не матур сауыт, әйде алай ғалым мұны дейді. Мені шошын алып шығалар, мені шылай йөрелер, ақша туздырып. Едегіз көз алдына кетірәбіз, міне сатып алушы кебетке кірді, телешка алды, һәм кетті кебет бойлап. Телешка білән йөрі деп ойлайық әлі. Ватып жібермесін үшін. Зор плитка болғанда телешка нормально бара. Әттеге вақ-вақ болса тық-тық-тық-тыққа бара башлай. Бара-бара да елді санап тақалдай башлайды. Тоқта нәрсе болды, қарғана да, опа, мұнда не бар екен, тоқтап қарап тұра. Но ақшасы болмаса олан бар-бір алып тұрмай. Онсы әлбәтте енді, әкіріне ерге мәжбүр бола қысқасы. Ол тезгене ұзып кете алмай орындардан. Һәм бар-бір көз түші әбетінде тігіндеміз. Әлі недер білесіз? Қазір сіз де білдіңіз. Демек, бұл сұрауға жауабы үшін Иделге 2 бал береміз, һәм давам етеміз. Келесі сұрау. Мен кішкене уақытта Винкс деген мультфильм бек популяр еді. Сіз оны қорадыңыз ма екен, жоқ ма екен, білмеймін. Қорадыңыз ма? Қараған болсаң, мен мультфильмдарға бек түгіл, мен Жил был пес деген мультфильмді ғана яратам. Золотое кольцо. Онда феялар һәм ведьмалар бар. Феялар яктылык күші белән идарә итсәләр, ведьмалар караңгы көчләр белән идарә итәләр. Хәзер мин сезгә 4 исем укыйм. Сез шул 4 исемнең кайсысы фея түгел икәнен белергә тиеш. Почпарик. 4 исем. Фея түгел. Фея түгел, ведьма. Сез белергә тиеш. Блум, Айси, Текна, Стелла. Мұның үшісі фея. Бірсі фея түгіл. Текнадыр, наверное. Мен Стелла деп ойлаймын. Оңлатығыз. Текна, мен Яңғырашынан шығып, мен университетте оқығанда журналистикада Құдайым, есімін әніпті мен бітірді бұл кәбет, мені бітірді. Зихенім ішләне баштады. Ахаң Яңғырашы фоника деген темаға не yazғаным. То есть, авазларының яңғырашы журналистика әсерлерінде де қолданыла алар. Мәселен, шиғырилік нелік мен айттыңыз бит әлі, бая нешіктер рифма кебек яңғыр едіп. Мен шындай бірлерге басым ясап, шыны үйренгенім бір курста, 3-ші курста ғой қатырым ялғышмаса Эльдар Маликович Низамовта. Шоңа күрә мен сөздің яңғырашынан, ахаңыннан, ишетілішінен шығып қана интуитив рәуіштәгіне әйттім, текна түгіл мекен деп. Теге Айсик, мотор яңғыры Айсик. Біздің өзіміздің Айсик бар, Айсылу. Айсик түгіл, Айси. Ассистент режиссері Айси. Яра мақасында. Айси болсын әйе. Десектер нормал яңғыры феяларға келішкен кебек.
Тегесе текна, ул ничектер резкий на текна, на. Мен де шулайрак нәтиже ясаган булыр идем, карамаган булсам аңайын. Менә шулай яңгырашына карап. Исемнәр тагы әйтебез үзләре. Bloom, Icy, Tekna, Stella. Ага. Stella. Нәрсәгә? Чөнки ул ниләрнең яхшы персонажларның исемнәре кыска гына анда ялгышмасам. Искә төшерим әле. Төрлечә анда, төрлечә. Ну, в основном кыскача бугай. Ну, Stella менә минем дә шул шундыйрак мантыйк нуктай назарыннан караганда дөрес шул фикердә миндә. Bloom түгел микән? Bloom булыр. Tekna, дидегез, әйдәгез берәр вариантны соягыз инде, анализ. Әйдәгез Bloomга тукталабыз. Опа. Үзгәрттегез. Син Stella каласың. Stella калам. Bloom һәм Stella. Дөрес җавап Icy. 3 балл сезгә. Tekna ул технологиялар белән идарә итә. Tekna исемендә үк бар инде. Stella кояш. Ага. А Stella вообще йолдыз? Әйе. Йолдыз дип тәрҗемә ителә. Кояш. Ул кояш манда. Әйе. Ну, гомумән яктылык белән инде. Нур дип әйтик. Icy буз белән идарә итә. Һәм ул ведьма санала. Bloom ул нәрсә иде анда? Кухонный гарнитурларның иң көчле санала инде ул ут белән идарә итә. А бездә Bloom дигән кухонный гарнитур фурнитурасы бар. Кызыклы фактлар сериясеннән. Ага. Дәвам итәбез. Ахыргы сорауларга җитәбез икән инде без. Күбрәк сорау кирәк инде безгә. Екатерина 2 чорында кулачные бои. Татарча ничек кирәк була икән? Йодрык сугышлары. Йодрык сугышларыдыр инде. Дигез йодрык сугышлары дип әйтик. Популяр була. Һәм 1726 елда Екатерина 2 шушы йодрык сугышларына бәйле карарлар, кануннар туплап указ чыгара. Менә моны эшләргә ярамый дип. Соңыннан әлеге указларның кайсы бирләре фразеологик әйтелмә мәкалгә әйләнә. Шуларны искә төшереп карагыз әле. Нинди сүзләр булырга мөмкин икән ул? Йодрык сугышы вакытында ниндидер кагыйдәләрнең соңыннан фразеологизмга әйләнү, мәкалгә әйләнү. Сила есть, ума не надо. Юк. Мин бит белмим. Үзләре беләләр. Мәкалләр базасы бушады. Вперед, батьки, в пекло не лезь. Юк, сугышуга бәйле ничектер уйлап карагыз әле. Карамай. Ике кеше сугыша. Зехин. Ике кеше сугыша. Өченчесе карап тора. Ага. Ике күркә талаша, бер үрдәккә тамаша ди, шул түгел? Екатерина 2 татар булса, бәлки шулай булган булыр. Бей своих, чтоб чужие боялись. Бу кызык яңгыр яме дөрес җавап түгел. Без теге сугышмагач белмибез бит. Без тату. Бей первый сүз белән генә. Менә бей сүзенә бәйләп дәвам итегез әле. Анда бей сүз бар. Бей пока горячо. Юк. Бей. Бей дигәнне белмибезме? Бей. Бер сүрәгә бей түгел, не бей. Лежачего не бьют? Әйе, не бей лежачего. Берсе булды бу. Хәзер тагын берәү бар әле. Ага. Не бей лежачего. Бу Екатерина указ. Ниже пояса не бить. Түгелме? Юк. Не бей лежачего. Ага. Шул тирәдә дә тагы берсе. Әйе. Монысы инде икенчесе төп түгел фразеологизм. Әйләнгән. Берәр сүзен әйтеп булмыймы? Подсказка өчен. Ул бик аңлашылачак хәзер мин сүз әйтсәм. Алар ачык һавада сугышканнар дип күз алдына китерик инде. Ул бездә дә булган инде. Кумдамы, балчыктамы анда? Кабан көлендә буз каткач, иске бистә белән Казан ичендәге кешеләр, урыслар белән татарлар шулай эләгешкәннәр, ул тарихи факт билгеләй бир. Кулачные бои. Урамда сугышкандар, ком тирәсендә кир караса. Ком пыль в глаза? Әйе. Пыль в глаза не бросать. Әйе. Һәм пускать пыль в глазага әйләнгән. Пыль, значит, нәрсәдә сибәдә инде, обезоруживать итеп, аннары дөмбәсләп алайны астан әйбәт кенә. Әйе. Якканча дигән. Мисән ничә балл бирдем әле? Кем белгәнде, мин математика безнең ни бит санаган юк. Аксый. 3 балл шушы икесендә әйткән өчен 3 балл бирәм. Дәвам итәбез.
Һәм безнең соңгы сорау, соңгы дип инде бүләк өчен түгел әле бу. Сез әле көрәшә аласыз. Бу әйбернең грек теленнән тәрҗемәсе әби чәче. Әби чәче. Бу әйберне инде урта гасырларда ук ясый башлыйлар, әмма ул байлар гына ала әлеге әйберне, чөнки ул кыйммәтле була. Беренче тапкыр аны 1904 елда Фея җибе исеме белән күргәзмәдә тәкъдим итәләр. Бу нәрсә? Ефәк, Юк, парик. юк. Юк. Әби чәче. Фея җибе дип тәкъдим итәләр күргәзмәдә. Кыйммәтле әйбер була урта гасырларда. Ашамыйлар манысын алайга. Ул әйберне ашыйлар әйе. Рафаэлла. Юк. Тегени, нәрсәле бездә? Талкыш кәләбе. Сез әйеш дөрес якка керенеп чыга башладыгыз, әмма менә шул әби чәче, фея җибе, менә шуннан формалаштырып карагыз әле. Охшашлык ягыннан. Ошый торган әйбер. Әйе. Так, әби чәче. Тәмле әйберме ул? Сладкий. Тәмсез булса да утырмас икән. Тәмле, әйе. Әби чәче. Токуш калева да инде дөрес җавап кабул итеп була. Рафаэлла. Токуш калева түгел инде ул. Рафаэлла түгел дә, другой. Әби чәче. Ок буладыр инде ул. Күпчелек очракта әби чәче булгач. Фея чәче булгач та жак була да. Фея җибе. Блондинка. Җибе. Төрле төсләр бар инде, әмма беренчел варианты аның ок. Тәмле әйбер. Тәмле әйбер, баллы әйбер. Әйе. Чәч формасындамы ул? Ну, в смысле, тонкий ма? Балакна, балак мисты. Хәзер бөтен әйберне әйтеп бетермим инде. Җәй көне ул Чурчелла. сатыла. Җәй көне. Төрле бәйрәмнәрдә, анда сабан туйларда. Сладкая вата. Әйе. Әби чәче һәм фея җибе. Татлы мамык. Татлы, баллы мамык. 2 балл бу сорауга җавап өчен һәм безнең төп сораулар тәмамланды. Бер генә сорау калды һәм без аны җиңүчегә генә бирәчәкбез. Аңарчы безгә балларны санарга кирәк. Безнең балларны санап хәзер әйтәчәкләр. Димәк, безнең Илдар абый 5 балл белән 2нче урында кала. Һәм игә кайтып китә. Рәхмәт. Афәрин. Катнашу өчен рәхмәт. Без белән саубуллашабыз. Идел 8 балл туплап безнең җиңүче исеменә лаек булды. Афәрин. Ничек сезгә сораулар кызыклы идеме? Үзегезне ничек хис иттегез? Сөйләп бирегез әле. Мин бераз борчылдым сезнең янда. Сез борчылдыгызмы минем янда? Мин сезнең өчен борчылдым. Менә без наданнар белән интегеп утыра бу бала дип, сезне кызганып утырдым мин. Үземне жәлләдем Туфан абый шикелле. Бу хәлләр оятка калган юк иде. Күп нәрсәдән артта калганмын икән дип утырдым. Сораулар мин үзем кызыксынам, мин ни? Теге журналистта куеп куйган артистканы түгел, ни? Нәрсә дип әйтим инде? Менә шундый дөньяви әйберләр, фәнни әйберләр белән кызыксынам. Мин әле дә телевизорлар карыйм, интернеттан менә бу теге фәнни әйберләр, Атлантидалар турында, кар кешеләре турында, миңа кызык. Инопланетяннар турында мин әллә нәрсәләр кызыксынам. Вакытым булса, вакытым гына юк. Бу Илдар абый сезгә сораулар төзергә редактор булып киләм дип әйтү инде. Юк инде, юк, анда үземнең эшемдә күп. Рәхмәт. Шәп. Һәм безгә бит инде тагын бер сорау. Һәм җиңүчегә. Әйе, һәм ул җиңүчегә. Димәк, Иделгә. Ул сорау тагын да катлаулырак, башкалар белән чагыштырганда, махсус шулай эшләдек, бүләк алу катлаулырак булсын өчен. Хәзер мин күрсәтәм бер картина. Һәм әлеге картинада бу Карл Дуртның гаиләсе төшерелгән әлеге картинада бер кыз читкә карап тора. Ягъни безгә карамый. Сез ни өчен аның кадрга карамаган, камерага карамаган белдерергә тиешсез. Менә карагыз әле. Укырып не әйтит? Кызыклы. Менә бер кыз, менә күрәсезме, ул читкә караган. Ие. Ни өчен ул читкә караган дип уйлыйсың? Хәзер Илдар абый сезгә күрсәтәм. Интересно. Нәрсә кызыксыз? Чөнки аңа кемдер дәшкән дә, ул шуңар борылып караган артка. Ну, фотография булса, без бәлки шулай дип әйтә алыр идек. Бу бит инде озак вакытлар ясала торган картина. Менә кыз читкә карап тора.
Yüзі, сәл ма? міне. Бұл қыз. Yüzü аңлашылып бітмей. Фотография болса шулай дейірек, бұл картина, потому что мұны ұзақ ясаған художник. Һәм анда тагын бір қызыклы факт бар әле. Анда рәссам үзен дә өстәп қойған картинаға. Ортта. Ул шунда шиттә басып тора. Ең ортада бұл, міне отыр. Шул? Міне. Шулда. Бәлки рәссам ғашық болғандыр ул қызға, һәм ул рәссам теләмәгәндер ул қызның йөзен күрсәтергә. Юк. Сіз ойлай тұрғанда мен менә шул рәссам турында қызыклы факт әйтәм. Ни өчен ул үзен әлеге картинага керткән? Ул әлеге гаилә әгъзасы түгел бит инде. Ике версиясы бар. Беренчедән, ул шундый минлек, рәссамны бер кайчанда белмиләр, күрмиләр, ул үзен үзәккә куярга теләгән, шуңа ясап куйган. Әмма икенче версиясы да бар. Әгәр дә ул монда картинада булмаса, анда кеше саны 13 була. 13 начар сан, шуңа күрә ул үзен өстәп куйган. Әлеге гаилә үпкәләмәсен өчен. Ни өчен ул кыз читкә карап тора? Подсказка. Без ул кызның кем икәнен белмибез. Шайтан символы түгел микән? Юк. Шундай астральный какой-нибудь. Һәм аның кем янында басып торганына да игътибар итәргә кирәк. Менә ул киемнәре бер үк. Менә ул Фердинанд, ул уллары, Карлның улы. Һәм ул кыз аның янында басып тора. Әмма ни өчендер читкә борылган? Гаилә әгъзасы түгел, тәрбиячеседер ул түгел малайның. Юк. Чөнки ул не? Опекуны. Алай булса бәлки кертеп тә тормаслар иде инде аны сүрәткә. Аны керткәннәр, һәм без аның кем икәнен белмибез. Ну, Фердинандның хатыны. Йөргән кызы, сөяркәсе. Ни өчен аның йөзен кертмәгәннәр? Ни өчен читкә карап тора? Уятка калмасын өчен, патша гаиләсе. Күрсәтмәс өчен, Аны бәлки бөтенләй кертеп тормаслар иде, соңыннан кертерләр иде. Соңыннан картина ясарлар иде. Художник үләргә вакыты җиткән булган, тизрәк ясап калыгыз дигән. Шуңа үзен дә кертеп калдырган, кызын да кертеп калдырган. Бәлки Сез дөрес җавапка якын инде, бәлки үлгәч өстәгәндер ул. Әз генә төгәлләштереп бетерергә кирәк. Так. Дөрес җавапка Идел якынмы? Минем фикерем якынрак. Мин сезнекен оныттым да инде. Идел бүләк өчен тырышкач мин Иделне тыңлап, нәрсә дидегез? Бүләк аласың булгач әйдә, инде достым үзен сайда бетерин диде. Сез нәрсә дидегез? Мин шайтан түгел микән? Юк. Кызны күрсәтмәс өчен шулай эшләгәннәр инде. Бер зур подсказка, без бу кызның кем икәнен дә белмибез. Менә сез әйтәсез, кызның йөзен күрсәтмәс өчен, оятка калдырмас өчен дибез. Алай булса, без белер идек аның кем икәнен, ягъни исемен язып куеп булыр иде, үзен яшереп булса да. Әмма без аның белмибез кем икәнен дә. Менә бу рәсем ясалган вакытта без аның кем икәнен белмибез. Белергә дә кирәкми. Без белмибез аның кем икәнен. Кем бу? Ул кызның исеме юк, җисеме юк. Ул просто рандомны ясалган бер кеше. Просто бер кеше. Рандомно, случайно. Рандом. Моны минем уйлавымча, Зәңгәр шәлдәге теге карчыклар сөйләшеп утыралар бит үзара талашып. Шундагы кебек булмасын өчен шулай ясаганнар. Җыен эшсез, җыен урамсы бер кеше, җыен юлдан язган безгә җыелган дип зарлана бит берсе. Шундый хәл булмасын өчен шулай ясамадылар микән? Бу кыз турында шулай сөйлиләрме? Шулай сөйләмәсеннәр өчен ясап куймадылар микән? Аптырап әйтәм инде мен. Бу картина ясалган Без вакытта сорайга бу художникның исеме кем соң, бармы аның исеме? Укып әйтәм хәзер. Может, анда бу Франсис Гоя. Франсис де Гоя. Менә бу әбине кашырыр өчен может аны ясаганнар. Ямсыз әби. Ямсыз әби, башы да тишек. Башы дәлен тишек. Читкә киттегез. Шушы кыз тирәсендә генә йөрергә кирәк. Без ул кызның кем икәнен белмибез. Белергә не надо. Белмисең, белмәскә кирәк инде. Белмибез. Неизвестная девушка дип язганнардыр инде. Ул картинаның әһәмиятен арттырыр өчен шулай эшләгәндер. Шундый сорау тусын өчен. Картинасы неизвестная девушка. Юк. Ул бит инде картина махсус гаилә өчен ясала. Алар бит инде шулай еш ясыйлар. Диварга алып куяр. Ну, бу безнең урамда беге кибеттә сатучы кибет чапа ашаган ул үзе. Исемен белмим мин, татар апасы кибеттә сатучы. Без аны белмибез, потому что кибетчене беләбез.
Ну, киімдері Ул бар. кыз әле юк дисәм. Ул кыз юк. Бұл туашақ қызын шулай Туашақ түгел инде үзенең будущий Фердинанд, будущий хатынын типа ясаганнар. Не, хатыны когда-нибудь будет, но пока мы лица не знаем, а потом этот, если что, дорисуем. Әйе. Ул вакытта Фердинандны өйләндерү турында сүзләр була башлый. Сойлыйлар киленне, әмма әле сойламаган булалар. Шуңа күрә Biz белмейбез ул кызны. Yüzün бұрып қана қойып теләсә кем тастап. булырга мөмкин. Анонимно. Анонимно, әйе. Немо, некто. Әйе. Мин бу сорауга җавапка чыкмассыз дип уйлаган идем. Сез дөрес җавапны белдегез һәм безнең Мен хәлек подсказкадан соң инде, конечно. Ярар, алай кимсетеп әйтмәгез үзегезне. Димәк, безнең буын батылның җиңүчесе Идел Кыямов. Афәрин. Ничә балл белән? 8-10 балл белән. О, Менә бит. Һәм безнең бүләк, мен артымда менә шулай яшереп кенә тордым. Менә. Безнең кичкенә бүләгебезне, кичкенә футболкабызны зур футболка итеп алыгыз һәм кигез дип әйтмим инде. Субханалла. Менә шундый безнең мерч Ага. сезгә рәхәтләнеп киергә язсын. Рәхмәт. Рәхмәт килгәнегез өчен. Яхшы. Безгә рәхмәт. Ничек сезнең хис кичерешләрегез тагын бер тапкыр? Мондый футболкалар килгәч инде. Шулчы. Юк, менә бик күңелле булды. Күптәннән булай теге тренировка мозгов дигән әйбер юк иде. Әйе, башым интонста тотыр өчен. Дөнья куабызда чабабыз. Китап укырга да вакыт юк. Менә шулай әзрәк теге фән дөньясына төшеп алу, кроссвордлы тишеп алу. Әйбәт. Миңа ошады. Алга таба да шулай чакырга алып торыгыз, бергә булыйк, бердәм булыйк. Аерым трек. Димәк, футболканы сиңа тапшырам Рәхмәт. һәм килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Афәрин сезгә. Сезнең белән бик кызык булды. Сау булыгыз. Пока-пока.